Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Barcha maqtov hamd sanalar bizni yo'qdan bor qilib turlidan ne'matlari bilan suyundirib, shoqlantirib turgan alamlarning hujasi Alloh taolaga borib erishsaydi, turibizdan chiqqan salovat shariflarda suyukli payg'ambarimizning ruhina, ahlul baytina borib erishsaydi. Alhamdulillah, Allohning rahmati bilan endi biz 3-chi kun roza tutdik. Alloh taolo bizning rozalarimizni qabullardan qilsin. O'sha o'qigan tarovihlarimizda Alloh taolo ajr savoblar bersaydi. Hamma tarovih oldindan darslarimizni davom etamiz. Bugun endi olirmiz nindi amallar rozani buza, rozani yo'qqa chiqara, roza qabul etilmay shular turida сөйләшербез. Bilamiz endi eng birinchi asli rozani buza turgan amallarning birisi ulda bo'lsa ашау, ішу һәм яқынлық қылу. Bu үш нәрсе розабызны бұза, яғни юққа шығара. Әгәр дә кеше білә тұрып, шушы үш амалны эшли икән, моның розасы аннулироваться итә. Юққа шыға һәм моңа шушы гамәлгә каза кылырга кирәк, һәм әле кафарат та кылырга кирәк. Каза кылып кайтару гына түгел, кафарат кылу да кирәк. Белә торып эшли икән, кичә алдык инде әгәр дә кеше онытып ашый икән, онытып ишеп куя икән, бу розаны бузмый. Әмма белә торып, ашысы килеп китте, ашыйм әле дип мәсәлән, белә торып ашый икән, шулай бит безнең Абу Ханифа мазхабы буенча, бу хәтта ашау ишүгә дә кафарат каралган. Башка мазхабларда син ашадың иштең икән белә торып, шул көнеңне казагына кылырга тиеш, шул көнеңне кайтарырга тиеш. Әмма безнең мазхабта, Абу Ханифа мазхабында син әле кафарат та кылырга тиешсең. То есть бер көн калса, ул безнең 3 позицияны, беренчесе кулны азат итү, кафаратның беренчесе, бүгенге көндә куллар юк инде шулай бит. Һәм 60 көн рәттән ураза тоту. Карагыз, нинди зур куркыныч кафарат шулай бит. 60 көн бүлеп түгел, тоташтан. Әгәр дә 60 көн тота алмыйсың икән, 60 мискинне ашатырга тиешсең. Абу Ханифа мазхабы буенча, җәмәгать, әгәр дә кеше белә торып ашый эчә икән, яки якынлык кыла икән белә торып, менә шундый кафарат каралган. Башка мазхабларда, башка мазхабта инде кафарат каралган бары тик белә торып якынлык кылу өчен генә, ашау өчен ашады ичте икән белә торып, ул ата каза кылу гына каралган. Әмма менә иң безнең строгий мазхаб, Абу Ханифа мазхабы, безнең мазхабта шушындый кафарат каралган. Шуңа күрә иң беренче нигезе ашау өчен якынлык кылу розаны инде буза. Һәм 4-нчесе җәмәгать, кеше белә торып бер нәрсә йота икән. Не только ризык. Мәсәлән, любой чүп булсынмы, пластмасс кисәге булсынмы, анда любой нәрсәне йота икән белә торып, ишенә төшә икән, бу шулай ук безнең уразаны буза һәм моңа каза кылырга кирәк була. Һәм шулай ук җәмәгать, бураннар бит инде кар ява, шулай бит кеше авызын белә торып теге кыр ихтималы белән дә теге су сау бастыды, кар керәде дә, шулай бит авызын ачып тора икән, бу бит су түгел, бу бит инде теге чәй ишү түгел, шулай бит кар гына инде дип белә торып, шушы карны йота икән, җыя икән авызында да, ул шулай ук уразаны буза, моңа каза кылырга кирәк. Ялгыш кына керә икән бузмый. Эшләдең ди, син кар керисең ди, анда кар ява бит инде шулай бит, ялгыш кына кирип китте, син сакланасың ди, ялгыш кирип китсә, бу атта бузылмый. Но специально инде авыз ачып торсаң шулай бит, ул вакытта безнең ураза бузыла. Һәм җәмәгать, безнең 5-нче, ул да булса төтен. Әгәр дә ялгыш кына төтен кирип китте, проблема юк. Но белә торып төтенне җиргә керәсең икән, белә торып төтен сулыйсың икән, ул атта шулай ураза бузыла җәмәгать. Ни өчен соң сигарет тартырга ярамый? Чөнки сигарет төтен суырала, шулай бит. Шушы сигарет тартуда ул уразаны буза, аннулировать итә. Чөнки син төтен суырасың.
Чөнки төтен суыру ул уразаны боза. Булай каядыр ялгыш кына кирип, нитеп чыкканда, ул бузмый, иллә дә мәгәр специаль ине төтенне сулап торасың икән, ул ата ураза безнең бузыла. Шуңа күрә менә моңа шулай игътибарлы булырга кирәк. Уразаны боза шулай җәмәгать, әгәр дә без система яки укол алабыз икән, витаминизированный, тәнебезгә көч-куат бирә торган шундый, энергия бирә торган, яки мәсәлән, глюкоза, шулай бит инде, бу шулай уразабызны боза. Менә моны истә калдырырга кирәк, теге укол кадыйлар икән, система сорарга кирәк, нинди укол. Әмма организмга көч-куат бирми торган, мәсәлән, просто обезболивающийлар була бит инде шулай бит. Көч бирми ул бернини дә, теге дәрт тәстәми дигәнне шулай бит. Просто авыртуны гына баса торган, шундай обезболивающий уколлар була икән, бу ата галимнәр әйтте, бу уразаны бозмый. Әгәр дә кемгәдер обезболивающий кадатасы була икән, ул ата проблема юк. Ул уразаны боза эшкәләккән әйбер генә. Эшкә кергән әйбер. Кремнар ниләр бозмый, потому что ул эшкә керми һәм тәнебезгә берни көч-куәт тә бирми. Һәм җәмәгать тагын уразаны боза, ул да булса борынга теге борын тыгылганда сиптерәбез бит, теге дарулар. Борынга категорически 4 мазхабта да бер нәрсә сиптерергә ярамый. 4 мазхабта да борынга нәрсә булса сиптерсәк, шулай уразаны боза. Чөнки борын каналы ул безнең ашказаны каналы белән тоташкан, ул агып төшә, шулай бит. Күзгә салу ул бозмый, чөнки күз каналы инде ашказаны белән тоташман, шуңа күрә күзгә дару салырга ярый, бу рөхсәт ителә, проблема түгел. Вот. Шуннан соң менә монда тоже бик мөһим мәсьәлә. Әгәр дә ураза тотканда, беләбез, тәһарәт алганда авыз борынны җиңелчә генә чайкарга кирәк. Бик тирәнгә алып чайкарга ярамый. Шулай бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да әйтте бит, Абу Дауд җиңтында килә торган хәдистә: "Ва балигъ фи истиншaq илля ан такуна саиман" ди. Синди тәһарәт алганда ди, шушы борынга ди, шикәрәк кертеп алды тәһарәт алганда. Илля дә мәгәр уразадан тыш диде. Уразада җәмәгать тәһарәт алганда шушы борыныбызга тирән итеп су алырга ярамый. Әзрәк кенә кертәсең дә һәм чыгарасың. Һәм тамакта чайкалмый безнең ураза вакытында тәһарәт алганда тамак шулай чайкалмый. Әгәр дә кеше уразада белә, мин бәрібер кертмим инде дип, тамак чайкый икән, тамак авыртып китте, шулай авызны чайкарга ярый. Ураза тотканда авыз чайкарга ярый, проблема юк. Мәсәлән, су вакытларда бит инде кайбер салкын су белән авызны чайкайбыз, рәхәт булып китә, авыз кипкәннән шулай. Авыз чайкап проблема түгел. Әмма тамак чайкау уже ураза вакытында ярамый. Кеше әгәр дә әйтә икән, мин бәрбер йотмыйм, все нормально, тамак чайкый икән, һәм шул вакыт ялгыш итеп йотып китә икән, ураза бозыла, каза кылырга кирәк була. Ни өчен? Потому что Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ураза вакытында нәрсә тирән итеп борынга да, тамакка да су алырга ярамый. Шуңа күрә ул белә торып инде тамакны чайкый икән, борынга тирән итеп ала икән, һәм шуның белән кирип китә икән, ул атта каза кылырга кирәк, ураза бозыла. Вот, шуңа күрә менә Абу Ханифа мазхабында менә шушы хата ялгыш эшләүдә уразаны боза, каза кирәк. Әйе, башка мазхабларда ялгышып эшләсә, ул бозылмый. Но безнең мазхабта шундый кагыйда куелган. Шуңа күрә без аны әйтергә һәм белергә тиешлебез. Һәм тагын бер кызык мәсьәләләр безнең кай вакытта безнең ураза бозыла һәм аңа каза кылырга кирәк була. Әгәр дә кеше мәсәлән кайбер часто миңа тоже шулай сорау бирәләр. Рәттит, иртә белән уяндым да, соңга калдым бугай дип ашадым ди. Һәм карасам ди, сәхәр тамамнан уже 40 минут үткән иде ди. Бу вакытта нишләргә ди? Бу вакытта җәмәгать уразаны тотып бетерергә кирәк, әмма шушы көнгә каза кылырга кирәк.
Anladыңызмы? Mesela səhər tamam bugün 4:50-də şulay bit. Kişi uyandı mesela 6-cı yartıda. Ne qayırat, yuxudan aynamışı, ağına bitirmişi bara da ya su içip qoya şulay ya xırma aşab qoya ya şəy içip qoya yuxlab qaldın bu ay dip saatni qaramış. Mənə часто şunday sorular berərlər. Hazrat səhər tamamdan yarım saat bitkəş yalğışıb aşadım netdim dip. Sen urazanı tutasın da kansa, amma şu güngə qaza qılırğa tiyişli bulasın. Вот. Ham qayı bir vaqt bular şulay səfərdə bulğanda yazğanları var şulay bit, qayıdır yolğa çıxdıqdı. İndi vaqt kirdi buğay quyosh boyidi buğay deb. Avuz açqanı yoqdi, ko'pmidir bargandan so'ng ko'ramiz gorizontda hali quyosh botib bitmagan. Hali tigi yortilashqana botgan quyosh ko'rinaydi. Bu vaqtda şulay jamoat bizga shu kun uchun опять же qazo qilirga kerak bo'lar. Chunki bu bizning urazamizni nitgan bo'lar. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam da ayta, mana bu hadis kelar bizni Buxoriy jiyintonda shu söylagan so'zlarga dalil bu. Aftarna fi ala ahdi nabiy sallallohu alayhi vasallam yawm g'aymin thumma tala'at shams. Biz de payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vaqtida bir bulutli kunda neydi? Avuz ochqani yo'qdi. Ham azrakdi bulut ketgachdi, quyoshni ko'rdikdi. Ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qazo qilirga qo'shdi shu kunimiz uchun. Shunga ko'ra mana bu dalil bo'lib tura, shu kunimiz uchun bizga qaytarib Ramazon oyidan so'ng qazo qilirga kerak. Shundan so'ng bizning tag'in urazani buza, agarda kishining masalan ish o'rtib ketdi-da, bilamiz bitini qusqosh tigi xaljinglayib keta qo'yibrat. Shu bit qo'y bir kishi tigi barmog'in tigi tomog'ina tig'ib qusuqni shaqrayni. Shu bit qustira o'zin. Oshqozon jinglaytsin uchun. Agarda kishi o'zin qustira ekan, bu shulay urazani buzar, shu kunga bizga qazo qilirga kerak bo'ladi. Ammo og'ritu sababli shu bit oshqozonda problema tigi bo'ldi-da, ham o'zi o'z tilagi bilan tugul organizm o'zi qisib chiqardi ekan, bu hatto uraza buzilmay. Mana qazo qilasi yo'q. Qazo qilasi bo'lar. Shu vaqtda agarda biz o'zimiz qisibni chaqirgan bo'lsak, mana bu amallar jamoat bizning urazani buzatirgan amallar bo'ldi. Hozir biz olamiz urazani buzmay turgan amallar turida. Bundayni birilishini oldik, ammo tag'in qaybir masalalarni olib ketirib urazani buzmovchi amallar turida. Eng birinchi endi aytdik, unutib любой narsa ishlaniladi, unutib suv ichib qo'yabizmi, unutib oshab qo'yabizmi, u vaqtda uraza buzilmaydi. Buni kechada aytdik, bugunda dars boshida aytdik. Shulay bit, unutib oshab ichib qo'ygan kishi hatto qazoda qilasi yo'q. Shulay bit, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi bit endi sahih hadislarında Buxoriy va Muslim jiyintondagilar kim man nasiya wa huwa sa'im fa akala aw shariba falyutimma sawmuhu fa inna mat'amallohu wa saqahti. Kimda kim unutib uraza tutgan vaqtida oshab ishib qo'ydi ekan, urazasini davom etsin dey, durustlikdan Alloh taolo oshabni ham ishirtdi. Mana endi ista qoldirga kerak. Mana как раз Nurislom bergan so'rov, mana bunda kelar moylar tiyiru lam yafsud sawmuhu dey. Moylar, kremlar tiyiru urazani buzmay. Shunga ko'ra krem tiyiru nelar majlar tiyiru tigi sizlaganda, netkanda oyoq qo'l boshlari qaybirat sizlib bitinde kremlar согревающий tiyiru birsida dey. Mana bunda urazani buzmaydi. Ham bizning mazhabda shulay analiz qon oldiru shulay urazani buzmay. Hatta bizning mazhabda hijamida urazani buzmay. Masalan, Hanbali mazhabida, boshqa mazhablarda hijam o'qiydiru, qon oldiru urazani buzar. Ammo bizning mazhabda endi u hijam o'qiydiru, tega qon berdiru urazani buzmay. Ammo g'olimlar baribir kengash etib aytadilar, uraza vaqtida hijam o'qiydirular, ko'p etib qon berdirdan shulay saqlanira kerak, chunki u tanni halsizlandira. Shulay bit urazani buzmasa-da baribir halsizlandira. Shunga ko'ra bunga dalil bo'lib tura Buxoriy jiyintonda keltirgan hadisda Ibn Abbas rivoyat qila, anna Nabiy sallallohu alayhi vasallam ihtajama va huwa so'im deb. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zi uraza vaqtida hijami qo'ydirgan edi. Ham ul ruxsat berdi, shu uraza tutuvchiga da hijami qo'ydirarga dey. Bunisi Nasai jiyintonda keltirgan
hadisda. Шуңа күрә bu hijamı koyduru, analizlar biru ruhsat ettiler. Часто mına yazılar sırau berip, hazrat analiz beraturan kun jetkeni, ne tekşiru tayım, analiz yarayma dep. Bunday jengil şagina azgina qon aluu problemi yo'q. Ol halsizlik de kitirmey şulay bit, ana birsek işlesek bir ne probleması yo'q. Hem mınamda тоже qiziq ne g'aybat silav. G'aybat silav bugün de sırau berganlari, hazrat g'aybat siladim, uraza buzildimi endi menin deb bugün birov shunday sırau bergani. G'aybat silav urazani buzmay, amma ajrin qiymati. Urazabızga bir qatı ziyan sala. G'aybat silasan qaza qilib deb vastanavitasi yo'q, amma urazabızga izyan kila. Urazabız kimchilikli bo'la. Amma urazabız buzilmay. Shunga ko'ra uraza tutganda g'aybatdan saqlanirga kerak. Bizning mazhabda shulay yo'q. Agarda kishi urazani buzam deb niyatladi ekan, amma buzmadi ekan, oshamadi, ichmadi ekan, bu aning urazasi buzilmay. Ammo qolgan mazhablarda agarda niyatgina o'ylab qo'ydi ekan, urazani buzam deb urazasi buzila. Amma bizning mazhabda endi buzilmay. Ham aytganimcha, mana shulay bizning kelasi ikkinchi punktda tutun. Agarda o'z tilagi bilan tutun sulamadi ekan, yolg'ishqina qo'yadir, tutun isib, tutun kirib ketdi ekan. Mana bizda endi olay ne praktikuysa, arablarda shunday ud degan ne bor, og'ochni yondiralar endi. Ana masjidlarda yondiralar, shunday xushis beraydi masjidlarda, shulay aytib tutunga botirib yurilar. O'zincha ta'mli isinde. Ana uraza vaqtında endi bunday vaqtda yandırmıyorlar. İftardan so'ng gina yandiralar endi shunday aromaterapiya deganda. Mana uraza vaqtında shuni yolg'ishqina tigi isnab ketsam problemi yo'q. Mana shu tutunga kirib, ani isnav urazani buza. Yolg'ishqina tutun isnav ul buzmaydi degan shulay bey. Agarda kishi buldiralgancha saqlana ekan shu tutundan shulay bey yolg'ishqina kirib ketular buzilmay, amma saqlanu bularga tiyish. Shulay yo'q, biznikilar aytib olgani endi yolg'ishqina qor kirib ketsa, tuzan kirib ketsa, masalan, shibin shirkilar yo'q endi jaykinlarida bo'lay qo'yib, yolg'ishqina shibin kirib ketay, shulay yutib qo'yan yolg'ish. U shulay urazani buzmay, потому что bu sendan turmay. Sen bitinda shibinda shirkida yutmaysan, hashamaysan, shulay biz bitinda Kitoylar to'g'ri. Andagina shunday narsalar hasharatlar nelar oshiylar. Yolg'ish kirib ketsa, bu shulay yo'q, bizning urazani buzmay. Hamma shulay yo'q urazani buzmay, masalan, tushlanib uyansan. Qo'y bir vaqt, masalan, saharni prospal, shulay bet uyansa, tushlangan. Shulay bet agar tushlanu shulay yo'q, urazani buzmay. Qo'y bir kishi ayta, mana saharni da prospal tushlanganmanda, men urazam durust bo'lamisan endi deb. Bu bizning urazaga shulay ziyon keltirmay, sen urazangni tuta olasan. Chunki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, Buxoriy jintida keladigan hadisda kana yusbihu junuban deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamda qo'y bir vaqt junub halda, g'usulsiz uyanayi, tushlangan hallatda degan ham urazaga kiraydi. Bu urazaga endi ziyon keltirmay. Hech shaksiz endi g'usulli yotu, g'usulli bo'lu xayrliroq, ammo u urazani buzmay. Ham bunda kela bizning qisiq turunda endi aytganim. Ham to'ja qiziq masala, qo'y bir kishi to'ja so'rov bergali, mana sahardan so'ng qo'y bir vaqt tishga rizqlar qisilib qoladi. Shulay endi. Bizning mazhabda, Abu Hanifa mazhabida agarda natigi burshaq miqdorida deganda, burshaq miqdorida kiyimrak rizq tishda qisilib yolg'ish yutilaykan, u urazani buzmay. Agarda ondan zo'rroqni yutilaykan, u hatto qoza tiyishli bo'laydi. Amma bila turib, tigi rizqni yutu shulay makruh bo'lib turadi, желательный bo'lib turadi. Kichkina bo'lsa-da, ona shag'arib irg'itu xayrliroq bo'lib turadi. Shunga ko'ra, tigi sahar oshag'ach tishlarni shistartib nitsak xayrli. Amma endi kichkinagina endi vaq qiypilshiqlar qolaykan, u yutilaykan, u urazamizni buzmay. Bu shulay ish beriladigan so'rov chorasida qolgan edi deb yorima deb. Ondan so'ng endi shulay so'rov beralar,
менә безнең нидә төкерекне авызга җыеп, аны йотырга шулай ук нежелательно макрух булып тора. Вот. Менә какырык кайбырат җыела бит инде, шушы какырыкларны да хәерле төкерергә, йотырга түгел. Бигрәк тә менә шушы төкерекләрне җыеп йоту шулай ук макрух булып тора, нежелательный нәрсә булып тора инде. Шуңа күрә моннан да шулай ук сакланырга кирәк. Менә бу безнең булдык әмәлләр, кайсылары безне уразаны боза, һәм кайсылары инде уразаны бозмый. Һәм макрух, нежелательный тагын кайбер мәсьәләләр барды, ансын инде без иртәгә алырбыз. Бүген шуның белән вакыт җитте бугай. 3 минут бар име? Вот. Яра алайса 3 минутта инде нитербез, алып бетерербез иншалла. Менә ураза тотканда нәрсәләр безгә эшләсән ярый соң, кайбер мәсьәләләр бар. Әйткәнек, макрух нәрсәләр дигәндә, ул да булса тирәнгә алып борынны чайкау, тамак чайкау. Ансы инде әйттек, шулай бит. Макрух булып тора, шулай ук хаҗәтсез ризыкны кабып карау. Мәсәлән, хатын кызга рөхсәт ителә ашарга пешергәндә, ризык тузы җитәме, шикәре салынганмы, теге тәмен татып карарга рөхсәт ителә хатын кызга. Шулай бит, белер өчен. Әмма, мәсәлән, син ашарга пешермисең, просто кызыклык өчен генә, бу безгә инде макрух булып тора. Ризыкны теге кабып карау. Кабып карарга бит рөхсәт ителгән, шулай бит кем ризык әзерли. Әмма ризык әзерләмәгән кешегә бу рөхсәт ителгән. Шулай ук сорыйлар, ярыймы теге кочакларга үбеп алырга, шулай ук ярый кочакларга үбеп алырга, әгәр дә үз-үзеңне теге тота аласың икән. Дальше продолжениедан. Бу шулай ук рөхсәт ителгән, тыелмый. Һәм нәрсә рөхсәт ителә? Авызны чайкау, ансын әйттек инде. Бу шулай ук рөхсәт ителә. Кыйыну, менә часто сорау бирәләр, мунча керергә ярыймы дип. Әйе, әгәр дә сиңа хәлсезлек китерми икән, тиз генә юынып чыгу, душ күрү рөхсәт ителә. Хәзер инде су кыйынмыйлар, җәй көне күп сорау бирәләр, су кыйынсак ярыймасын дип. Әгәр дә теге саклана аласың икән, авызыңа су ләкми дип инде, шулай ук су кыйынырга ярый. Шуласын дәгмонсын әйттек. Хуш исле, парфюмерия дегенде, мисклар тиерәз бит, аны иснәп карау, аны тиеру, шулай ук рөхсәт ителә. Бер ни проблемасы да юк. Һәм часто сорау бирәләр, теш пастасы, теш щеткалары кулланырга ярыймы дип. Мисвак кулланырга ярый, шулай бит, теш щеткасы да ярый кулланырга. Әмма теш пастасы белән чистарту макрух булып тора. Ни өчен? Чөнки паста теге аның ниләре дигәндә эшкә китү ихтималы бар. Шуңа күрә ул макрух булып тора. Кайбер галимнәр әйтә, әгәр дә саклана аласың икән, шушы теш пастасын йотудан, эшкә җибәрүдән, бу атта ярый. Бик сирәк аны саклану, потому что чистартканда бәрбер сизә, китте бу дип теге төшеп китә, шулай бит теге итеп инде. Шуңа күрә, булай щетка белән генә тешләрне чистартып алу яки мисвак белән проблема юк. Әгәр дә саклана аласың икән, тиз-тиз генә берничә секунд эчендә эшкә җибәрмичә генә теге әзрәк авыздагы тәмсез исләрне юып төшергә дигәндә, ул вакытта проблема юк. Биттеме? Һәм нигә все безнең почти күзгә тамчы теге лекарство салулар, ансы әйттем, рөхсәт диде. Колакка менә онытылган әле. Шулай ук колакка дару салу шулай ук рөхсәт ителә. Әгәр дә ул теге питательный, теге ниндидер организмга көч-куәт бирә торган булмаса, колактагы авыртуны гына баса торган шундый бик теге күп микъдарда булмаса, рөхсәт ителә. Вот. Менә монда
кайбер рөхсәт итүче алимнәр шулай ук бар. Менә бу булды безнең мәсьәләләр, кайсы уразаны боза, кайсы бозмый, кайсы макрух булып тора һәм кайсы рөхсәт ителә. Аллаһ Тәгалә безне кабул ителә торган камил уразалар тотып, уразаларыбызны үткәрергә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.